Неше yıllar boyuna indi bizning devam etip kile tradisyon beygi Minzele rayon gazetası bilen yugarı tekirmen jirligi orasında Яңа yılını иң матур каршылаучы бәйгесе үткәрү. Бу бәйгедә без шул кадәр теләп катнашабыз. Беренче бәйгенең нәтиҗәләрен билгеләп, без җиңүчеләрне бирегә чакырабыз. Бездә бүген зур шатлык, бездә бүген зур бәйрәм. Яшел ялкы тирәсендә уйнарбыз әйләм-бәйләм. Кыш бабай да килгән безгә яңа ел бәйрәменә. Яңа ел бәйрәменә яшел шыршы тирәсендә җыр-җырлап әйләнергә. Кыш бабай. Капчыгыңда зур күренә, бүләкләрең бар микән? Безнең кебек яшь кызларга ни алып килдең икән? Кыш бабай, капчыгыңны аш табай. Безгә дип алып килгән бүләкләреңне дабай. Синеке дә бизәлгән бит тәрәзәләрең әйдә. Әлфия апа. Yaşam balalarımın alkışlayın hele gel. Zahrapa. Kimler şu kadar matur etip yukarılarını bizep koydular. 2022 yılının birinci yarısına Minzele gazetesine yazılı için bülekke sertifikat bilen büleklenirler. Alkışlayız. Bu yıl sayın bizning şuşunday fevralar yasası kileyinde bu yıl soğuk dep çıkarmadım bular Nuramga. Nu baribir Marat qoşup çıkıp bizga etmedini yasaganim bilmedik boşta. Yasab bitirgeçkine mine ko'rdik şuşunu Xon sarayında Yulbarış yasab koydu. Sertifikatlar, işmine şunday matur sertifikatlar hem indalarının bəxtlərində sınap qarayız. Bugünkü lotereya biletlari da bülek etemiz. Бәйгедә катнашырга җиңәргә тырышабыз. Илешектә дә уңышлар, менә шулай авылыбызны төзекләндерүдә, матурландыруда үзегездән зур өлеш керткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Гаиләләрегезгә иминлек, шатлык, куанычлы көннәр теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә.